модернизацияланган Nissan Qashqai автомобиленә бәяләр игълан ителде. Вәгъдә ителгәнчә хакларны автомобиль чыга башлау алдыннан тәкъдим иттеләр. Башлангыч заказларны мартның 1 көннәреннән үк ясарга була иде. Паркетник барлык элекке комплектацияләрне саклап калган. Хәер, иң бай версиясе хәзер LE Sport түгел, а LE Top дип атала. Шунысы кызык, элекке кроссоверларга ташламаларны санамасак, иң гади машиналар хәтта 3000 сумга арзанрак бәягә төште. Иң арзан 1.2 күләмле двигательле, 115 ат көчле механик коробкалы Qashqai хәзер 1 290 000 сум тора. Әмма калган комплектацияләр иң кече двигатель белән 17-20 000 сумга кыйммәтрәк. 2 литр күләмле 144 ат көчле атмосфера моторлы паркетникларга бәяләр 7 000-дән алып 80 000-га кадәр арткан. Россия Qashqai'ларында дизельләр бүтән булмаячак. Хәер, күп кенә версияләрнең җиһазлануы байрак булды. Мәсәлән, базасында хәзер лобовой пыяла җылыткычы тора. Аудиосистемада хәзер 4 динамик урынына 6 штук куела. 2 литрлы машиналар өчен хәзер 17 дюймлы җиңел сплавлы күпчекләр куярга мөмкин. SE комплектациясендә алгы һәм арткы парктроник барлыкка килде. Шулай ук руль һәм арткы утыргычлар җылыткычы да бар. Mercedes-Benz яңартылган GLC купе күрсәтте. Яңа кросс-купеның дөнья премьерасы киләсе айда Нью-Йорк автосалонында узачак. Бу автомобиль берничә атналык Женевада тәкъдим ителгән GLC кроссоверына охшаган. Стандарт кроссоверның кросс-купе версиясе арткы өлеш белән генә түгел, а радиатор решеткасы, фарлар һәм алдынгы бампер белән аерылып тора. Mercedes-Benz GLC купе шулай ук икенче түбә линиясенә башка арткы фонарьлар, арткы бамперның аскы өлешендәге диффузор һәм ике якка аерылган выхлоп трубаларына ия. Салонда төрле системалар белән идарә итү өчен уңайлы кнопкалы яңа күп функцияле руль барлыкка килгән. Аның артында зур 12.3 дюйм дисплейлы приборлар панели урнашкан. Оң якта 10.25 дюймлы сенсор экран тора. Игътибар итегез, элек консоль астында тора торган джойстик юкка чыккан. Хәзер барлык функцияләр белән рульдан яки сенсор экран аша тавыш командалары һәм кул ишарәләре ярдәмендә идарә итәргә мөмкин. Моннан тыш, Женевада күрсәткән гадәти GLC версиясендә кебек үк купе машинасында MBUX соңгы буын мультимедиа системасы тора. Двигательләр линейкасы алдагы версия кроссовернан бер әйбер белән генә аерылып тора. Бу яңа 255 ат көчле 2 литрлы 4 цилиндрлы турбо-двигатель. Ягъни двигательдә хәзер 14 ат көченә күбрәк һәм аны белән кроссовер йөзне 6 секунд эчендә җыя. Сатуга яңа Mercedes-Benz GLC купе 2019 елның ахырына кадәр керәчәк. Соңгы 20 ел эчендә Россиядә һәм Россиядә генә түгел, гомумән барлык дөньяда, бөтен дөньяда кроссовер машиналары бик каты популярлашып китте. Кроссоверның нәрсә икәнен алдан ук сезгә сөйләп китәсем килә. Кроссовер ул биек, тулы приводлы машиналар, ләкин внедорожникларда нәрсәсе белән аерылып тора. Монда бары тик рамалары гына юк, калган характеристикалары буенча алар бик охшаш. Ә менә әгәр дә статистикага күз салсак, соңгы 10 ел эчендә купе формасындагы машиналар бик каты популярлашып китте. Яшьләр арасында да, өлкәннәр арасында да. Менә бүгенге тапшыруда без нәкъ менә шушы купе формасындагы машина турында сөйләрбез. Сәлам дуслар. Минем исемем Айрат Ильясов һәм бу автомобиль тапшыруы без башлыйбыз. Инде дуслар, күрүгүчә безнең бүгенге тест-драйвта Mercedes машинасы, Mercedes GLE 400 купе. Купе дигәч инде күп кенә кешенең күз алдына ике ишекле кичкенә генә шундый спортлар күз алдына килә, ләкин Mercedes компаниясе үзенең зур шушы джипларын да купе дип атый. Бу купе. Бу 4 ишекле купе. Купе кузовына өстәмә дугалар куела, бу тагын да кузовка ниндидер катылык бирә, ә шушы кузовның катылыгы машина белән идарә иткәндә үзенә күрә бер уңай йогынты ясый. Гомумән машинаны йөрткәндә шушы кузовның катылыгын сизәсезме, юкмы? Ансы инде икенче әйбер, ләкин купе дип әйтү генә ни тора бит. Уңайлы кроссоверларны яратучылар арасында шундый кешеләр очрый. Алар менә шушы купе версиясын бик яратып бетермиләр. Дөрестән дә монда күп кенә уңайсызлыклар килеп чыга. Аларны мин инде соңрак сезгә сөйләп китерим, машинаның арткы өлешенә күчкәндә. Ләкин дөрестән дә әгәр дә теге тулайым уйлап карасак, бу акчага гади кроссовер GLE
тулайым кузовлы GLE сатып алырга булайды. Ләкин менә кайбер кешеләр алай уйламый. Без уйлаганча гына түгел. Аңлыйсызмы? Алар купе формасында машина сатып алалар. Ә менә әгәр дә тулайым уйлап карасак, ни өчен купе версиясендәге машина сатып алына? Кайбер кешеләр аны карагыз әле, минем фәлән чаклы акчам бар. Менә минем шушындый машинам бар, мен тикә дип әйтүчеләр бардыр. Я булмаса инде икенче төр кешеләр бар, алар өйдән эшкә, эштән өйгә генә йөриләр, беркемне салонда йөртмиләр, машина салонында беркемне йөртмиләр. Алар өчен менә шушындый машина җайлыдыр инде. Белмим, монда һәрбер кеше үзенчә ниндидер фикер ясарга мөмкин. Һәм инде уңайсызлыклар турында хәзер сөйләп китәм дигәнем, әйдәгез машинаның арткы өлешенә күчәбез. Машинабызның арткы өлешеннән башлыйбыз. Арткы өлешенә күз салабыз. Менә арткы фонарьларына әгәр дә игътибар итсәгез, әгәр дә сез гомумән Mercedes машиналары белән кызыксынасыз икән, сез аны безнең GLE купе машинасын күрүгә шунда ук сизеп алачаксыз. S-класс купе. Mercedesның S-класс купе дигән машинасы бар, менә анда нәкъ шушындый фарлар тора. Алар бик каты охшаш, аларны бер үк дип әйтсәк тә була. Әгәр дә без алдагы өлешенә Mercedesның бүтән машиналарга ошатабыз икән, монсы инде безнең S-класс купе машинасына ошаган фарлар. Әйтеп киткәнемчә, монда шундый җайсыз гына бер әйбер бар. Дуслар, беләсезме, әгәр дә машина янына, менә, машина янына киләсең син, мәсәлән, кибеттән чыгып барасың, сумкалар тоткансың, берәр кая басып, менә тиз генә, менә монда гына, я булмаса, менә хәтта менә бу төшенә басып, безнең багажникны ачасы килә. Ләкин юк, Mercedes компаниясе алай дип уйламый. Mercedes компаниясе уйлау буенча, хәзер мин сезгә күрсәтәм. Безнең багажник кнопкасы менә монда булырга тиеш. Алар Россиядә күпме пишрак барын беләләр микән, юк микән? Тагын минуслардан берсе, шулай ук әгәр дә кибеттән чыгып барганда шушы берничә пакет продуктларыбыз бар икән, ярар ачуын ачтыгыз ди машинаны, я булмаса сезгә берәр кеше булышты ди. Ансы бер бәлә, икенче бәлә, бу пакетлар авыр булганда аларны күтәреп салу өчен бик каты тырышырга кирәк була. Миңа калса, бу машинаның арткы өлеше бик биек. Менә нәкъ шушы погрузочный линия дип әйтәбез без аны урысчалатып. Әгәр дә татарча әйтсәк инде, биек, арты бик биек һәм бу җайсыз. Менә күз алдыгызга китерә аласызмы? Монда ничә 1 метр тирәсе. Бу үзенә күрә ниндидер бер җайсызлыклар тудыра бу. Болай ярамый. Дуслар, күп кенә кешеләр GLE купе машинасын багажнигы кичкенә дип уйлый, ләкин мин сезгә шуны әйтәсе килә, әгәр дә без интернетка, я булмаса шул ук машина турында сөйли торган сайтларга күз салабыз икән, бу машинаның багажник күләме 650 литр. 650 литр. Бу бик күп. Бу бик күп. Гади кузовлы GLE-га әгәр дә игътибар итсәк, анда бары тик 41 литрга гына зуррак багажник, анда 691 литр булса, монда инде 650 литр. Но, мондый купе версиядагы йөргән кешеләргә гомумән андый зур багажник кирәк тә түгелдер. Алар холодильник я булмаса кер юу машиналарын ташымаслар дип уйлыйм. Мин шушы багажникларында бүтәнчәрәк хәл итәргә тырышырлар дип уйлыйм. Гомумән Mercedes машиналарында бик күргән юк минем нәрсәдер ташыган кешеләрне. Бу машина белән авылга кайтмыйлар инде барыбер бәрәңге алырга, я булмаса кишер тияп. Шуңа күрә минем уйлавым буенча 650 литр бу машина өчен менә дигән җитәрлек. Ул дөрестән дә бик тирән, монда идәне аска таба төшеп киткән идән һәм бик озынча ясалган багажник. Монда әйбер күп күрсәтә алмыйбыз сезгә. Бик әйбәт. Дуслар, машинабызның арткы өлешенә күчәбез, күреп торасыз. Монда урын, конечно, азрак кысынрак. Ләкин алдагы утыргыч миңа дип көйләнгән иде. Ничек кенә булмасын, әгәр дә кыска гына дистанцияларга барасы бар икән, бу машинада барып була. Бик үк җайлы дип әйтмәсем, ләкин Mercedes компаниясының шундый бер җайланмалары бар, менә миңа ошый торган урындыкның арткы өлешенә менә шулай аяклар кирип утыра торган формалар ясыйлар алар. Бу иске Mercedes машиналарында да бар иде, менә хәзер дә алга таба дәвам итәләр шуларны ясаулары. Монда күреп торабыз, арткы урындыкларны җылыту системасы шулай бар, арткы урындыкларыбыз безнең җылына, һәм инде артка аерым климат контроль куелган.
менә авто дип басыла. Шул жайланмалардан бары тик шул. Әгәр дә сезгә кызык икән, баш өстендә күпме ара калганын, менә минем буем 1.85 м. Мин монда, ничек дип әйтим инде, яртылаш комфорт утрам. Һәм минем баш өстендә урын җитәрлек. Баш тими, әгәр дә сезнең буегыз 2 метр икән, димәк сез артка утырып йөрмәгез. Сезгә монда җайсыз булачак. Салонга кереп утыргач, әгәр дә сез гомумән Mercedes машиналары белән таныш икән, монда теге шак катырылып сөйләрлек әйбер юк. Безнең комплектациядә панорама бара, панорамалы түбә, тагын нәрсәләр бар. Бөтен кирәкле, яраклы әйберләр барысы да бар. Бу иң тулы комплектация, иң кыйбатлы комплектация дип әйтәбез. Шуннан башлап китәргә кирәктер. Безнең Mercedes машиналарында, нәкъ шушы GLE купе машиналарында берничә төрле двигательләр бар. Иң гадие ул 3 литрлы дизель двигателе, 249 ат көчле. Безнең версия GLE 400 купе дип аталгач, безнең бензинлы двигатель, шулай ук 3 литрлы двигатель, ләкин инде монда 2 турбина тора. Бензинлы дип әйтеп киттем, 333 ат көче. Режимнарга да күз салып китәсебез килә. Безнең монда 4 режим, монсы скользко дигән. Бузлау вакытында кушыла торган режим бар. Комфорт режим, спорт плюс һәм индивидуаль режим. Индивидуаль режимны аңлатып киткән ек без Volkswagen машинасы турында сөйләгәндә индивидуаль режим. Үзегезгә ничек кирәк? Монда шул ук подвеска, руль һәм двигательнең эшләвен, коробканың эшләвен үзегезгә ничек җайлы шулай итеп кили аласыз. Бу шәп. Так, комфорт режимда башлап китербез инде гади комфорт режим белән. Комфорт режимда машина үзен бик салмак кына, йомшак кына хис итә дип әйтәм инде. Миңа бик комфорт, дөрестән дә җайлы барасың, рәхәт барасың. Газга басканда әкрен генә кузгалып китә. То есть ничектер тарткаланып, үзгәләнеп бармый. Тормоз педалендә нәкъ шулай йомшак басыла һәм машина комфорт кына әкрен генә туктый. Монсы шәп. Монда әле юлларда куелган знакларны укый торган система бар. Менә хәзер 40 дигән юл билгесе тора иде. Безнең машина ул юл билгесен укыды. Бу миниңа калса бик шәп функция. Кайбышакта шәһәрдә барганда, әгәр дә яныңызда бер кеше бара икән, барыбер сөйләшеп, бик игътибар белән бармый калган чаклар була бит инде. Һәм сезнең машинагыз сезгә шушы юл билгеләрен дисплейга чыгара. Мәсәлән, кая чабасың? Менә 40 дигән монда. Менә безнең 40 дигән юл билгесен чыгарып күрсәткән иде. Комфорт режимда барган чакта да, әгәр дә сез бик каты руль белән уйнап, газ, тормоз белән бара башласагыз, машина шунда ук аңлап ала, сез каядыр ашыгасыз һәм машинаны 2 см ярымга төшереп куя, 25 мм-га төшереп куя да сезнең спортивный режимга автомат рәвештә күчә дип әйтергә була. Әгәр дә инде шәхсән үзегез спорт режимга күчерәсез икән, машина шунда ук төшеп куя 25 мм-га. Вот. Түбәнәя. Аскача. Комфорт режимда барыбызны алга таба дәвам итер идек, ләкин безгә бит инде шулай ук спорт режим кызык. Комфортта да бик. Менә, безнең монда аерым ясалган выхлоп системасы тора инде. Монда мин аны белмим, аның исемен әйткәннәр иде, миңа дөресен генә әйткәндә мин аны истә калдыра алмадым. Шушы системаны куйганнан соң машинаның ат көчләре әз генә арткан дип әйтте инде моның хуҗасы. Шушы выхлоп системасы аркасында 30 ат көченә артты. Шушы системаны көйләр өчен тагын компьютерга әз генә нәрсәләрдер, компьютер белән нәрсәләрдер эшләргә туры килде. Шул компьютер белән нәрсәдер эшләгәннән соң тагын бер 70 ат көченә артты дип әйтә. Дуслар, мин машинаны хәзер спорт режимга күчереп алган идем. Бу спорт режимда йөрер өчен аерым әзерләнергә кирәк икән, оказывается. Моның турында миңа сөйләгән кеше булмады. Йөрәкләр әле дә дөп-дөп килеп тора. 100 километрга кадәр бу машина шушы яңа выхлоп системасын куйганнан соң 5-2 секунд эчендә тизлек ала. 100 километрга кадәр. Бу тиз, бик тиз. Умырагына инде бу. Тарта инде бу. Тарта бу бактан бензинны рәхәтләнә.
Шуны игътибар иттем, без спорт режимга күчкәннән соң безнең рулебез беренче китә үзгәрмәде. Менә яңадан комфортка күчереп карыйм. Комфортта да шулай ук йомшак, спортта да шулай ук йомшак. Менә спорт плюска күчереп карыйк аны. Ого, монда тагын да оборотлар күбәйде. Юк, спорт плюста да безнең рулебезгә бер нәрсә булмады. Шулай ук йомшак, шулай ук рәхәт. Педалебез гына инде әзрәк очлырак реакциялый башлады. Тормозга басканда тормоз шулай ук. Коробка әз генә тарткалана башлады. Шунсын сизәм, теге күчкәндә инде дук итә. Ничек так индивидуальга куйсак? Так, индивидуаль. Бу совсем комфорт кебек. Монсы вообще рәхәт. Индивидуаль режимнан яңадан комфорт режимга күчәбез. Менә әгәр дә игътибар итсәгез, әгәр дә ишетәсез икән. Без режимнарда күчергәндә, менә шу спорт һәм спорт плюс режимга күчергәндә, безнең оборотларыбыз уйный, ул орта. То есть гади комфорт режимда безнең 600 оборот күрсәтсә тахометрыбыз, инде спорт режимда безнең оборотларыбыз 900 тирәсеннән башлана 1000-гә якын. Менә 800 белән 900 арасында хәзерге мизгелдә. Спорт һәм спорт плюска күчергәндә без бит инде барабыз, менә монда бит инде Казан юллары барыбер, бик идеаль түгел. Бу режимнарга күчкәчтән безнең подвескабыз катылана башлады. Сразу сизә. Узак юлларга чыгып китсәң мондый спорт режимда позвоночниксыз кайтасың. Рәхәтләнеп комфорт режимда йөрим мин. Менә бит. Бу панель ничектер инде иске булып туйыладыр. Ни өчен дигәндә, яңа Е һәм яңа С классларда зурайтылган шундый телевизор тора инде. С класста айруча анда киреп утырасың, анда үзеңне белән инде космик корабльга киреп утырган кебек хис итәсең. Ә монда гади генә шундый ук дизайн, шундый ук боргычлар, шундый ук кнопочкалар. Ләкин шуны әйтеп китәргә кирәк, GLE машинасын узакламас үзгәртергә тиешләр. Менә үзгәрткәннән соң бу машинаның салонына инде үзгәреш кертерләр дип ышанып каласыбыз килә. Кертелергә тиеш инде, тиеш. 6 миллион ярымлык машинага ничек инде алай иске боргычлар белән дальше чыгармаслар. Тагын бер җайсызлыкка килгәндә, купе машиналарында тоткычлар юк. Менә кайбышакта тотынып барасы килә бит инде, теге машинага киреп утырганда, ул барбер биек машина дип әйтеп киттек. Киреп утырганда менә ничектер менә киреп тотынып утырасы килә, җайлырак кебек тоела алай. Ләкин купе машиналарында мондый тоткычлар юк. Минемчә бу минус. Әле монда утырганда ярар, кырыйда утырганда тотынасы килә бит инде. Шул ук узак юлларга барганда дип әйтәм. Рәхәтләнеп барасы килә, ләкин монда андый тоткычлар юк. Монда ни өчен тоткычлар кирәген менә мин сезгә күрсәтәм. Монда газга басканнан соң сразу аңлашыла. Рульда барганда әле син машинаны туясың. Ә менә кырыйда утырып барганда мондый машинада бу бит инде барыбер спорт машиналар рәтенә керүче автомобильләр дип санала, автомобиль дип санала. Шуңа күрә әз генә куркынычлык туганда барыбер бер нәрсә тотынасы килә. Монда тотыной вообще юк. Так, тәгәрмәчләр турында сөйләп китәсем килә. Безнең арттагы тәгәрмәчләрнең киңлеге 315 мм. 315 мм. Киң тәгәрмәчләр тора. Алдагыларына игътибар итмәдем. Ялгышмасам 245 мм да тәгәрмәчләр тора. Я булмаса 55 мөһим түгел. Ләкин алар төрле. Шушы машинаны куллана торган җигет әйтүе буенча, мондый тәгәрмәчләр Россия юллары өчен туры килми. Ни өчен? Чөнки безнең бит инде асфальт бик каты әйбәт. Аны бит инде ясаган юл ясыйлар бит инде, Безнең колеялар юк диярлек просто. Менә шушы колеяларга, булган колеяларга да ләккәндә машина үзен начаррак хис итә. Машина трассада барганда автомобильне гел тотырга кирәк. Аны рәхәтләнеп, җайлы гына йөреп булмый дип әйтә инде. Шуңа күрә ниндидер бер дискомфорт тудыра. Әгәр дә белгән булсам, мин мондый тәгәрмәчләр куймас идем ди ул. Шәхсән үзеннән чыгып әйтә инде. Бу үзенең тәҗрибәсеннән чыгып әйтә торган
Фикер. Безнең безнең автомобильнең динамикасы турында әз генә сөйләп китәсе килә. Әйтеп киткәнемчә, безнең монда үзгәртелгән выхлоп системасы тора. Бу әз генә салонда тавышны арттырганнан соң, машина белән әкрен генә барганда да барыбер үзеңне кызу барган иттереп хис итәсең. Бу беренчедән. Ләкин әгәр дә шушы тавышка игътибар итмичә генә йөрсәң дә, бу машинаның динамикасы бик шәп. Бик шәп. Шәхсән миңа җитәрлек дип саныйм мин. Трассада барганда артыгы кирәк тә түгелдер. Әгәр дә налоглар буенча карасак, шулай ук артыгы кирәк түгел. Вообще мин үзем өчен сайласам, әгәр дә шушындый класс автомобильләрне 250 ат кешенә кадәр итеп сайлар идем, андый двигательләр бар. Шушы машиналарда да бар, әйтеп киткәнемчә, инде монда 3 литрлы 249 ат кишле. Ул бер караганда вообще җитәрлек. Ләкин әгәр дә шушындый версияга тукталгансың икән, монда динамика җитәрлек. Монда 9 катлы автомат коробка тора. Mercedes машиналарында, Mercedes машиналары белән кулланган кешеләрне әгәр дә тыңласак, бу коробкалар әзрәк тарткаланып эшли. Менә без йөргәндә дә әз генә шушы тарткалаулар сизелә дип әйтәм инде. Мин моңа игътибар итәм. Сизелә, ул комфорт режимда да барбер әз генә тарткаланып, өзгәләнеп әлләнчик шулайрак йөри. Мондый машинада гомумән рәхәтләнеп йөрисе килә. Җайлап, ял итеп. Менә сиңа бөтен кеше юл бирә, рәхәт инде. Бу бит Mercedes. Шуңа күрә алыргамы бу автомобильне, юкмы, кирәкме ул сезгә, юкмы, ансын инде сез үзегез хәл итерсез. Шушының белән сөйләр әйберләрем тамам дип әйтергә кирәк. Белгәнемне сөйләдем, күргәнемне әйттек. Инде дуслар, киләсе очрашуларга кадәр, минем исемем Айрат Ильясов. Бу автомобиль тапшыруы. Пока. Күрешербез. Соңгы еллардагы тенденция модельләр линейкасын киңәйтү. Автомобиль җитештерүчеләре артык акча тотмыйча гына яңа клиентлар табарга омтыла. Шулай итеп, бер инженер платформада 2, хәтта 3 төрле автомобиль барлыкка килә. Һәм яңа BMW X2 шуның мисалы булып тора. BMW X4 яки X6 купе автомобильләре гади версия X3 һәм X5 машиналарыннан шактый аерылып тора. X1 һәм X2 арасындагы аерма алай күп түгел, әмма алар бар. Барлык игътибар кузовның киң арткы стойкасында сирәк булган BMW 2000 CS һәм 3.0 CSL автомобильләрендә шикелле марканың логотипы тора. Башка алдынгы фарлар, икенче арткы оптика, рельефлы бамперлар. Гомумән X1 һәм X2 тышкы кузов панельләре төрле. Салонда киресенчә 2 компакт BMW кроссоверының дизайны тулысынча кабатлана. Шул ук архитектура, шул ук детальләр, нюанслар бизәкләү материалларында гына булырга мөмкин. Мәсәлән, X2 кроссоверында базада ук виртуаль приборлар панеле һәм декоратив энәләр белән чигелгән алгы панель тора. Хәер, 8,8 дюймлы мультимедиа системасы экраны, арткы камера, пыяладагы проекция, адаптив круиз-контроль һәм машина йөртүдә ярдәм итүче системасы өчен өстәмә түләргә туры киләчәк. X2 X1-га караганда кечерәк булу сәбәпле багажникның күләме зыян күрә. Техник яктан X1 һәм X2 бик охшаган. Ике модельнең дә нигезендә BMW UKL исемле алдан Макферсон арттагы күпричеклы подвескалы алгы приводлы платформа салынган. Опция сыйфатында тулы приводлы вариантта алырга мөмкин. Бүген алманнар 3 двигателен тәкъдим итәләр. Башлангыч X2 автомобиленә 2 литрлы 192 ат көчле двигатель һәм яңа робот трансмиссия куярга мөмкин. Башка ике вариант 190 һәм 231 ат көчле дизель двигателе. Шунысы мөһим, дизель вариантлары робот түгел, ә 8 баскычлы традицион автомат белән комплектацияләнә. Базада гадәти галоген фарлар тәкъдим ителә. Бу заманча үлчәүләр буенча премиаль түгел инде. База пружиналар, 10 мм-га түбәнәйтелгән спорт подвеска яки адаптив амортизаторлар белән җиһазландырылган мөмкин. Әлбәттә, подвескага карап машинаның йөреше дә үзгәрәчәк.